Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Программистлар җыелган җирдә. Безне ике якысыз теңкедә. Казанда цифрлы алгарыш конкурсының финалы үтә. Акыллы башлар җыеныннан Рәнзилә Гафиятуллина. 100 кешегә якын Кытай делегациясе Казанда. Алар нәрсә турында фикер алыша һәм тәҗрибә уртаклаша. Руслан Сундинов репортажы. Язучылар юбилее. Үзебезнең милләтебез өчен, гореф-гадәтләребез өчен эшләячәкбез һәм тынмаячакбыз. Татарстан язучылар берлеге 85 еллык юбилейны ничек билгеләп үтә? Айза Шаймардан. Туры мәгънәсендә баш очында түбәсез. Катсак идан уртасында су менә була, телевизор менә уртасы капкара. Питрәч районының Ленина-Какушкино авылында яшәүчеләр иләренә яңгыр үтүдән зарлана. Ремонт барган йортларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Мәктәптәге дәресне мобиль кушымтага күчерү, авыл клубына диспансеризациягә йөрү, цифрлы шүпне саклау буларның һәммәсен Казанда уйлап табачаклар. Бүген Татарстанда цифрлы алгарыш илкүләм бәйгесенең финалы башланды. Россиянең 77 төбәгеннән 600 команда ярыша, аларга хәйр-фатиханы Россия президенты хакимияте җитәкчесенең беренче урынбасары Сергей Кириенко белән Рөстәм Миннеханов бирде. Программалаучылар җыелган җирдән Рәмзилә Гафиятуллина. Безнең кулларда көн озын тышкан, шуңа күрә безне песиләр дә ярата дип шаярта программалаучылар. Монда илнең иң акыллы башлары җыелган дияргә мөмкин. Бу ярыш Россия президенты дәрәҗәсендә уза. Катнашучыларны сәламләргә президент аппаратыннан Сергей Кириенко Казанга махсус килде. Вам придется решать реальные задачи. Не конкурсные, учебные, а реальные, от которых на самом деле зависит жизнь людей. Әле ярышларның беренче көне генә булса да Сергей Кириенко аларны җиңүчеләр дип атый. Финалга төбәкләрдән иң лаеклылар җыела. 65 мең катнашучы арасыннан сайлап алынганнар. Те задачи, которые стоят перед нашей страной, перед нашими регионами, компаниями, органами госуправления, это цифра. И это можно реализовать только благодаря вот таким продвинутым молодым людям. А здесь лучшие из лучших. Чаллыдан Әмир Рисаевка бүген 13 яшь тулган. Ярышларның иң яшь катнашучысын сәхнәгә чыгарып тәбрикләделәр. Программалаштыру белән 3 яшьтән мауга. Лего конструктордан башланды. Ул шуны җыя хыялланып. Әмир киләчәктә инженер булырга хыяллана. Әлегә телефонга кушымта эшләү белән мәшгуль. Ученикам скучно учиться. Уку программасын күңеллерәк итү өчен без аңа уеннар өстәргә киңәш итәбез. Кушымта ярдәмендә укучылар бал җыеп, аларны файдалы әйберләргә алыштыра алачак. Менә бу егет-кызлар халыкның сәламәтлеге хакында борчыла. Үз проектлар диспансерлаштыруга багышлаганнар. Тирәкләре аны авыл халкы өчен җайлырак итү. Үз платформаларын кибет почталарда урнаштырырга ниятлиләр. Диспансеризациясез үтмәгәнсез икән күрә икән үзенең системасында ул әйтә Василабый, сез быел диспансеризация үтәргә тиешсез, бу бик мөһим. Менә сезгә нишләргә кирәк икән, менә шушы поликлиниканың адресы, менә нинди сәгатьләрдә ул эшли, зинһар өчен килегез. Ярышта яшь чикләве юк. Мисалга Петербургтан килгән Евгений Полищук. Һөнәре буенча биолог булса да, ул бүген программалаштыру белән шөгыльләнә. Һәм биредә мондый уникаль шәхесләр бихисап. Биремнәр таратылган, хәзер катнашучылар аны ничек шишу хакында баш вата. Киләсе 2 көнне аларга йокысыз үткәргә туры киләчәк, чөнки проектны эшләп чыгар өчен нибары 48 сәгать вакыт бирелә. Хотел бы еще раз, пользуясь возможностью, сказать слова благодарности руководству Республики Татарстан за блестящую организацию финала. Пожалуй, нигде больше на таком уровне организовать финал не получилось бы. Җиңүчеләрне монда якшәмбе көнне атаячаклар. Эш бирүчеләр конкурста актив кунак. Алар үзләренә иң акыллы программалаучыларны эзли. Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Һәр смартфонда мәгариф, мәдәният, бизнес, спорт һәм тормышның башка өлкәләренә караган кушымта булдыру. Россия Дәүләт Советының коммуникация, элемтә, цифрлы икътисад дип аталган эшче төркеменең цифрлы муниципалитет бүлекчәсенең максаты әнә шул. Бүген Казан Экспода аның беренче утырышы да узды. Төп бурыч алдагы 5 елда цифрлы сервис ярдәмендә халыкның тормышын яхшырту. Цифровой муниципалитет – это то... Цифрлы муниципалитет илнең теләсә кайсы почмагында яшәүче аерым бер кешене кайгырта. Һәр кеше игътибар үзәгендә дигән шигырь дә шуннан. Әлеге проект һәр муниципалитет өчен таныш булган төрле проблемаларны чишү юлларын камилләштерергә мөмкинлек бирер дип саныйбыз.
Аны Кытайда 3-нче кеше диләре. Бүген Татарстанга бу илнең иң югары җитәкчеләренең берсе, ил парламенты рәисе Ли Чжаньшу килде. Россиягә аның бу беренче эш сәфәре. Зур кунак кичә Мәскәүдә Владимир Путин һәм Дәүләт Думасы җитәкчелеге белән очрашты. Казандагы эш программасын көн дәвамында Руслан Хөснетдинов күзәтте. Казан аэропортында Кытай Халык Республикасынан килгән парламент делегациясын Фәрит Мөхәммәтшин шәхсән каршы алды. Рәисләре Ли Чжаньшу Татарстанда тәүге мәртәбә. Аның янәшәсендә чит ил министры урынбасары, парламент комитетлары җитәкчеләре, хөкүмәт вәкилләре. Алар безнең вертолетларга гашыйк. Эш сәфәрен Казан вертолет заводыннан башлар. Кунаклар ансат, ми эш кышларын җыйганны карый. 4 ел элек заводның 75 еллыгына цехлар яңартылган иде. Кытай соңгы елларда бездән ким дигәндә 200 эш кыш сатып алган. Планда ансатлар, бүген дә аларны өчертеп сынап карыйлар. Заводтан Казан университетына юл тоталар. Кытай кунаклары уку йортын җентекләп күзәтә. 1887 елда юридик факультетта белем алган Владимир Ульянов-Ленин лекция тыңлаган парталарга да утырып карыйлар. Кытайларның Казанга килүнең төп максаты парламентара элемтәләрне ныгыту һәм ике дәүләт арасындагы хезмәттәшлекне үстерү. Быел Россия белән Кытайның дипломатик мөнәсәбәтләренә 70 ел тула. Соңгы елларда хезмәттәшлек үсә, ике ил арасындагы товар әйләнешендә ярты миллиард доллардан артып китә. Кытайдан килгән студентлар да бездә укый. Бүген Ли Чжаньшу КФУның мактаулы кунаклар китабына сезнең уку йорты кадрлар әзерләүдә үрнәк дигән язу калдырды. Спасибо. Вам надо бы еще более активно заниматься сотрудничеством с вашими китайскими коллегами, Көннең икенче яртысында кунаклар Казан Кремленә килде. Мондалар Кол Шәриф мәчетен карый. Благовещение чиркәвендә була. Шулай да иң кызыклы мизгелләр Милли музейда. Мондалар өчен махсус күргәзмә тәкъдим ителде. Руслан Хөснетдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Казанда һәм республиканың 5 районында халык үзе теләгәнчә яшьләр үзәге барлыкка килергә мөмкин. Бу Азнакай, Мамадыш, Лениногорский, Арча, Баулы районнары. Бүген Россиянең 17 төбәгеннән килгән 30 архитектор республиканың яшьләр үзәкләрен яңарту проектларын тәкъдим итте. Шул рәвештә алар Города дип аталучы конкурста ярыша, проектны әзерләр өчен районнарга чыгалар, халык фикерен дә өйрәнәләр. Шуннан иң еш яңгыраган тәкъдимнәрне туплап, проектта ясыйлар. Җиңүчеләрне 2020 елда республика программасына кертәчәкләр. У них были запросы. Кешеләр үз теләкләрен җиткерде. Аларга яшьләр үзәге генә түгел, аерым мөхит кирәк. Монда өлкәннәргә дә урын булырга тиеш. Бүген алар да яшьләрдән калышмаска тырыша. Надеемся, что проект будет расти. Бу проектның киләчәге бар дип өметләнәбез. Киләсе елда бу чараны ким дигәндә 4 шәһәрдә уздырырга ниятлибез. Яңа төбә булырга тиешле урыннан чиләкләп яңгыр коя. Инде ярты елга якын Питрәч районының Ленина Кокушкина авылы халкы шундый бәләдән иззәчеге. Йортларын капиталь төзекләндерү шундый хәлгә китергән. Май аенда башланган ремонтның әле бетәсе юк диләр. Туры мәгънәдә баш очында түбәсез калган авыл халкы белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Ортасын карагыз, кап-кара, таласа ортасы. Идән чыгып киткәндә урамда яуган яңгыр фатирларын басыр дип уйлап та карамый Габидуллиннар гаиләсе. Катсак идән ортасында су менә була, и телевизор менә ортасы кап-кара. И компьютерның өстенә дә менә компьютер ядым. Хәзер йорт белән бергә фатирга да ремонт ясарга туры киләчәк диләр. Александр Васильченко өчен дә түбәдән аккан су көтелмәгән хәл була. Түбәсе генә түгел, диварлары да, идәненә дә зыян килгән. И в туалете вон не затихло дише. Бәдрәфкә керерлек түгел, шундый салкын, торбасын ясадылар да, өстә тишек калды. 72 яшьтә үзем түбәсенә менеп каплап төштем. Капиталь төзекләндерүнең ник башланганына үкенәләр. Майдан бирле җәфаланабыз диләр. Түбәне шул вакытта сүтә башлыйлар. Элеккеге калайлары алына, шуның белән эш бетә. Такталарын алыштырганнар үзе, тик түбәнең үзен полиэтилен белән каплаганнар. Әмма бу гына яңгырлардан коткармый ди халык. Моны бит башкан вакытта иң чиратта башлама килгән нәрсә. Питрәч районында 7 күп фатирлы йортта капиталь ремонт ясала. 4сендә эш беткән инде. Районның башкарма комитетында аңлатуларынча, 2 йортта ремонт субподрядчы оешманың финанс проблемалары аркасында тәмамланмаган. Капстройдом субподрядчы оешма Ленина Кокушкина авылында 3 күп фатирлы йортны төзекләндерә башлады. Тик әйләнештә акчалары булмау сәбәпле Гагарин урамындагы 3нче йортта түбә ябылмый кала. Үзәк урам буенча 1нче ай йортында түбәне хәтта төзекләндерә дә башламаганнар. Вәзгыять башкарма комитетының күзәтүе астында.
тапшырылды. Субподрядчы оешма бүген акча мәсьәләсен хәл итеп бетердек дип белдерде. 2 атна эчендә түбәне ябып бетерергә вәгъдә итәләр. Скажем так, не хватало. Хәзерге вакытта акча күчә, димәк материаллар сатып ала алачакбыз. Бүген сантехника, электромонтажлау эшләре башкарыла, шулай ук йортларның тышкы яклары төзекләндерелә. Капиталь ремонтның үзен ноябрь айына тәмамларга җыйналар. Питрәч районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Галиуллин, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Үрнәк булырлык тарифлар Россия халкы торак коммуналь хезмәт өчен азрак түли башлармы? Хөкүмәтнең бәяне көйләүнең яңа алымнары турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Казанның 4 районында су бетү йортларга җыллык бирергә комачауламаячак. Бүген башланачак ремонт турында шәһәр башкарма комитетының торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләре буенча штаб утырышында сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, бүген төнге 10-да башкаланың авиатөзелеш, Яңа Савин, Киров һәм Мәскәү районнары сусыз калачак. Бу 2000-гә якын күп фатирлы, 10 меңнән артык шәхси йорт һәм 800-дән артык социаль объект дигән сүз. Районнарга техник һәм эчә торган су китереләчәк. Иделдән су алу җайланмасы ремонтка инде әзер. Суны 30 сәгатькә өзәчәкләр. Казан мэриясендә су якшәмбе иртәнге 4-тә булачак дип ышандырдылар. Бу бит чепчен дуңгызлык, Кама тамагы, Югары Ослан һәм Әлки хуҗалыкларындагы кукуруз кырларына кыргый кабаннар һөҗүм итә. Нигездә алар урман эшләрендә туклансалар, тәмтем артыннан авыл хуҗалыкларының кукуруз кырларына чыга башлаган. Гектарлап таптыйлар. Көпә көндез авыл урамында йөриләр ди халык. Бу хакта тулырак шимбә көнне адымнар тапшыруында карый аласыз. Безнең бәрәңге бакчаларыбызны казыдылар. Әле бәрәңгенең өстен чапкан чук инде 5 казып чыктылар. Түбән Кама шәһәренең Кама Энергостройпром оешмасында бүген зур вакыйга. Тимер бетон заводы ачылганнан бүгенге көненә кадәр 10 миллион тонна продукция җитештерелгән. Менә ул 10 миллиончы кубометр бетон измәсе. Аны махсус такта беркетеп истәлеккә калдыралар. 1964 елда ачылганда илдә нибары 5 шундый завод була. Аның бетоны белән КАМАЗ гиганты нефтехимия комбинаты шәһәрләр салына. СССРдагы барлык энергетика объектлары алар җитештергән конструкцияләрдән төзелгән. Продукциясе бүген дә илнең күп төбәкләренә озатыла. Сетевая компания безнең основной потребитель. Шулай ук эшләбез Газпром белән. Нефтяниклар, Татнефть, Таиф. Biz özümüzün konstruksiyasını koyduk инде. Танеканы төзегәндә. Үткәнеңне белми алга барып булмый. Шул уңайдан бүген заводта музей ачылды. Шул чор фотоларын туплаганнар. Ул дәверне хәтерләүчеләр бар әле. Элек эшләп киткән җитәкчеләр дә бүгенге бәйрәмгә чакырылды. Монда эшләгән җитәкчеләр дә барсыда бик шундый төпле, уйлаучан, аңлаучан, аңла карап эшләүчеләр. Безнең алар күпләр белән менә бүген монда чыраштык. Инде бергә эшләдек күп еллар буе. Мин әйтәм, менә бүген көндә дә завод үзенең безнең система буенча энергетика өлкәсенә бик өлешен зур кертә. Заводта бүген 580 кеше хезмәт куя. Авыр кул хезмәте заманча җиһазларга алыштырылып тора. Аның өчен агымдагы елда гына да 40 миллион сумга якын инвестицияләр тотылган. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Язучылар юбилее. Үзебезнең милләтебез өчен, гореф-гадәтләребез өчен эшләячәкбез һәм тынмаячакбыз. Татарстан язучылар берлеге 85 еллык юбилейны ничек билгеләп үтә? Шаймардан. Гасырдан арткан гомер. Валлаһи галә кулли шәйин кадир. Әлмәтнең иң өлкән кешесенә 106 яшь. Аның озын гомер сирен Филүзә Хәмидуллина да белеп кайтты. Бүген Ментимир Шәймиев берничә телдә белем бирү комплексы төзелешендә булды. Монда эш барышы турында сөйләшәләр. Яңа мәктәпнең каркасы бар, ул 1025 укучыга исәпләнгән. Янәшәдә булачак билингваль комплексның нигезендә карадылар. Монда проект төзелеш эшләре буенча күп кенә мәсьәләләр күтәрелде. Күп телле мәктәп Казанның 165-нче мәктәп территориясендә урнаша. Аның хәзерге бинасында башлангыч сыйныфлар укый, аны да төзекләндерәчәкләр. Бүген Татарстан язучылар берлеге 85 еллыгын билгеләп үтә. Каләм әһелләрен Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Татарстан язучылар берлеге бүген Мәскәү белән Санкт-Петербургныкыннан кала иң зур оешмаларның берсе. Ул 337 әгъзаны берләштерә. Тантанада Әхәт Гафар белән Клара Булатовага халык шагыйре исеме бирелде. Парламентта башлыгы сүзләренчә, язучылар алдында телне саклау, татар әдәбиятын башка халыкларга да таныту бурычы тора. Язучылар берлегенең төп бурычы туган телнең сафлыгын һәм рухи мирасыбызны саклау, байыту. Шуны әйтергә кирәк, халкыбызның тарихын, гореф-гадәтләрен, традицияләрен әсәрләр аша укучыларга җиткерүдә зур эшләр башкарыла.
Татарстан язучылар берлеге 1934 елда ыйыша, әлеге ыйышмага Татарның иң танылган иҗат әһелләре керә. Кави Нәҗми, Муса Җәлил, Гомәр Баширов, Хәсән Туфан, Туфан Миннуллин һәм башкалар. Ул традицияләрне язучылар берлеге һаман дәвам итә. Асыр шатында торган мәлебез хәтер кайрылып үткәнгә карый. Бакый дөньядан хәлләр ничек дип дәшәсен кебек, Мөхәммәд абый. Шагыйрь Ләбиб Леронның бүген 17 китабы язучылар берлегенә ул 89 елда кушыла. 10 ел актив язганнан соң гына 50 аша оешмага үткәрәләр. Ул язучылар берлегенә караган истәлекләрне хәзер барлый. Язучыларның гаебе бар дип әйтәсе килми, ләкин яхшы әсәрләр булса, укый торган әсәрләр булса, әлбәттә халык аны укый дип беләм. Татарстан язучылар берлеге Татарстанда да, Россиядә дә саллы оешма. 85 ел элек Октябрь революциясеннән соң яңа автоном республикада оеша. Татарстан язучылар берлегенең беренче құрылтайы хәзерге Тинчурин театры бинасында узган. 1934 елның 25 июленнән 29-на кадәр һәм құрылтай 4 көн дәвамында эшли. Ул вакытта беренче рәис итеп татар шагыйре Кави Нәҗмине сайлыйлар. Архивта бүген дә беренче съезд документлары саклана. Бу мәсәлән Әмирхан Еникинең берлеккә кабул итүне сорап язган гаризасы татарча, латин графикасында. Менә монысы беренче финанс ярдәм турындагы документ. Командировкалар өчен 34 елда 25 мең, 35 елда 40 мең сум акча тотылганы билгеле. Партиялылык. Ул тормышның нигезе. Әдәбиятта бу тәмам шулай. Язучылар берлеген Совет хакимияте иҗат әһелләрен контрольдә тотар өчен оештырса да, бу киресенчә милләтне дә берләштерә. 1939 елдан 42 елга кадәр берлекне Муса Җәлил җитәкли. Аннан Таҗи Гыйззәт, Гомәр Баширов, Гариф Ахунов, Туфан Миннуллин, Ринат Мөхәммәдиев кебек танылган язучылар идарә итә. Миллионлы тиражлар белән китаплар басыла. Һәрбер җыен, корылтай зур кызыксыну белән уза. Камазны бөтен ил белә. Безнең алда торган бурычыбыз, безнең әдәбиятыбызны да, үзебезнең шул төбәктәге язучыларның иҗатында бөтен ил масштабына, дөнья масштабына Татарстан язучылар берлеге демократик оешмада. Соңгы 2 корылтайда альтернатив кандидатлар рәис итеп сайланды. Башта Рафис Корбан, соңгысында Данил Салихов. Ул бүген 337 язучы шагыйрьдән торган оешманы җитәкли. Безнең язучыларның исәбе шушыңа 337 язучыга арткан икән, күтәрелгән икән. Значит, бу инде әйтергә кирәк. Татар әдәбияты эшли дигән сүз. Үзебезнең милләтебез өчен, гореф-гадәтләребез өчен эшләячәкбез һәм тынмаячакбыз. Бүген язучылар берлегендә Татарстанның түгел чит төбәкләрдә иҗат итүчеләр дә бар, 30% исә яшьләр. Совет чорында инде ул рухи бергәлек кенә түгел. Кешегә инде китап чыгару мөмкинлеге, союзга кирип, фатир алу мөмкинлеге, матдиятны да ныгыта торган оешма булса, хәзер инде аны ул ягы төшеп калды. Хәзер ул рухи бергәлекне генә туплап тора торган оешма. Татарстан язучылар берлегенең 85 еллыгында дистәләп китап бастыру каралган. Бу дәрдемәтнең юбилей уңаеннан Мөхәммәд Мәгълиевнең 10 томлыгы, Рабит Батулла, Равил Мирхәйдәров һәм башкаларның китаплары. Ойза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанда татар телендә яңа радио эшли башлаячак. Ул китап дип атала. Телерадио тапшырулар буенча федераль конкурс комиссиясе 98.6 дулкынын файдалануга рөхсәт биргән. Бу хакта Дәүләт Советы депутаты Айрат Зайрипов хәбәр итте. Ул әйтүенчә, Мәскәүдә элемтә, мәгълүмати технологияләр һәм масса күләм коммуникацияләрне күзәтү буенча федераль хезмәт утырышында әлеге карарны бүген кабул иткәннәр. Яңа татар радиосын булдыру проектын республика президенты Рөстәм Миңнеханов та хуплаган. Рөхсәт ителмәгән яшерен радикаль агымнарны булдырмаска үзебездә белем алган яшьләрне Татарстанда калдырырга Казанда Ислам мультимәдәни дөньяда дип исемләнгән халыкара форум башланды. Монда галимнәр хәзерге ислам дөньясында барган вакыйгаларга үз карашын белдерә. Шулай ук дистәләгән белгечләр дини белем бирү мәсьәләләренә дә тукталачак. Форумның максаты исламдагы проблемаларны уртага салып сөйләшү. Президентыбыз айтты, үзебезнең мәдрәсәләребезне, укыту йортларыбызны күтәрергә, фикерләребезне, дини фикерләребезне яңартырга, ничек аларны яңартырга, нинди китапларны бастырга, нинди китапларны тәрҗемә кылырга. Ул әле патша заманында 1913 елда уктуа беренче бөтен дөнья, аннан Бөек Ватан сугышын кулаклаштыру чорында кичерә. Бүген Әлмәтнең иң өлкән кешесе Зәригә Шайдуллинага 106 яшь тулды. Әле дә китаплар, намаз укый, бәйтләр яза. 90 яшькә кадәр бакчада тоткан 100 яшәрнең озын гомерле булуының сыры ниде? Филиза Хәмидуллина белеп кайтты.
Бүген Зарига әбинең өеннән кеше өзелми. Сәбәбе дә саллы. 106 яшь көндә тулмый. Түбән Мактама бистәсендә бөтен дөнья сугышына кадәр сәүдәгәр гаиләсендә туа ул. Мәдрәсәдә белем ала, башта ачлык еллары, аннан әти-әнисен кулак дип Себергә озаталар. Язмыштырма, кыз очраклы рәвештә генә сөргеннән котылып кала. Аның аннан уларак апасы нәдердә кияүдә булган. Шул әнине шунда нәдергә ап китеп, әни шунда качып калган. Әни дә раскочтырга эләгәсе булган. Валлаһи галә кулли шәйин кадир. Кичкенә балалары белән 41-ның җәендә ирен сугышка озата. 4 ел догада була. Ул исән имин кайта. Бергә тагын 30 ел яшиләр, 7 бала үстерәләр. Без эшләдек үскәнем ине ишен үдебездә. Бәләкәйдән үдебез мара урышытмадык без. Маяша гамлаша күбек җылтырыйдыр күлләре. Зарига бик үзе бәйтләр чыгара. Аларның саны 100-дән арткан инде. Яшь чакта вообще менә без бәләкәй чакта инде нидә чакта вообще чыгармыйдыр. Менә ул аны соңрак шул әти үлгәннән соң бөтенесен чыгара башлады менә. Гомере буе 100 яшәр әби хәрәкәттә булган. Әни белән 42 ел бергә торабыз. Ул үзе яратадыр, бәрәңгеләрне һәр вакыт үзе утыйдыр, 90 яшькә кадәр утап бирде бакчаларны. Булар агач утыртса, крыжовниклар утыртсалар, ул аларны казып алып, аның орнына бәрәңге утырта иде. Хезмәт һәм дөрес туклана белү, озын гомер сире әнә шунда ди әбинең якыннары. Юк, только койнар ашамагыз дидер, безгә дә нигез пеше зыяны бар диде, койнарга ашауның зыяны бар дидер. 10 анак, 15 анакчык килен кияүләр. Елда өлкәннәр көне алдыннан Шәйдуллиннар зур табын янына җыела. Иң якын кешеләрен котлап, рәхмәт әйтергә. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Сезнең кабак зурракмы, безнекеме? Соба районында кабак фестивале узды, быелгысы юбилейлы, инде 10 ел җирле телерадиокомпания шундый ярыш оештыра. Катнашучылар иң зур яшелчәне генә ачыклап калмый, аннан пешергән ризыклар да тәкъдим итә. Собан туенда көрәшчеләрне сынасалар, бу бәйрәмдә кабакларны. Быел яшелчәләр султаны дип аталарга 20ләп үрнәкне алып килгәннәр. Иң зурысы Шәмәрдәннән Илсөяр Кәбировныкы, уңышы 37 кило ярымлы. Быел безнең Шаңар җирлегендә туфраклар кабак үстерү өчен чынлап та бик уңдырышлы. Аеруча су буйларында, бакчаларда. Кабак булган җирдә табын да мулдан пешерелгән тәм-томнарның һәрберсеннән авыз итәргә, тәмен татып карарга мөмкин иде. Измә улыннан Мәдинә Исламова файдалы кабак согына кадәр әзерләгән. Флюра Нур Исламова кабак ипи белән шаккатырды. 30 төрле ризык әзерләдек. Безнең тортта 7 кило ярымны торт пешердек. Бакча коллективы кызлары белән берлектә. Сатыш буйлап иң зур кабакларны, иң матурларын диеп эзләп йөрдек. Менә шушы бәйрәмгә без 3 көн буе әзерләндек. 12 килограммлы иң зур бәлеш балалар иҗат үзәгеннән шоколад балалар бакчасы осталары 100 дәнә манты бүккәннәрен тәкъдим итте. Кабак һәм мин дигән фотоконкурс җиңүчесендә бүләкләделәр. Мин бик зур рәхмәтле авыл җирлекләре башлыкларына, алар оештырганнар. Аннан соң мәктәпләргә, ясли бакчаларга, иң зур рәхмәт мәдәният йортында эшләүчеләргә. Катнашучыларда, кунакларда бер фикергә килгән, сәламәт буласыгыз килсә, кабак ашагыз, гомерегез тагында озынаер дип саубуллаштылар бәйрәмне. Кабакта үстерәм, кабакның файдасын да күрәм. Бик хөрмәт итәм кабакны. Витаминнар күп бит анда. Соба телевизия белән берлектә Разил Гыймаев, Яңа гасыр каналы. Олы яшьтә булсалар да, балалар белән бергәләп уйныйлар, җырлыйлар, шатланалар, хәтта елыйлар да. Бүген илдә тәрбиячеләр көне. Алар барлык киртәләрне сабыйлар белән бергә үтәләр, дөньяны танырга өйрәнәләр. Тәрбияче ничек итеп иң якын кешегә әйләнә ала? Чулпан Касыймова белде. Мин кулларымны яратам. Уйныйм, биебез. Гүзәл апаларын балалар ярата һәм үз итә. Тәрбиячеләре монда бакча ачылганнан бирле хезмәт куя. Быел эшли башлаганына 35 ел була. Минем бакчам, минем ием дип әйтергә дә ярыйдыр инде. Бу эшне, бу балаларны, бакчаны бик яратам. Гүзәл Сәлимуллина кичкенәдән тәрбияче булырга хыяллана. Ул вакытта курчакларын караса, хәзер йөрәк җылысын нәниләргә бирә. Бала белән уртак тел табу өчен үзең дә күңелдә бала булырга кирәк ди ул. Үзем дә алар белән бала кебек бергәләп уйныйбыз, җырлыйбыз. Бик кызык көннәр уза безнең. Бу төркемгә татар балалары йөри. Гүзәл Сәлимуллина алар белән туган телдә аралаша, гырыф-гадәтләрне күрсәтергә тырыша. Дәресләр уен рәвешендә үтә. Рәхмәт сезгә.
Тәрбияче апабыз, сезне белән шаулап тара, кирләп тара бакчабыз. Гүзәл Сәлимуллина тәрбияләгән балалар инде хәзер үз нарасыйларын балалар бакчасына йөртә. Я тоже воспитывался у нее. Мин үзем дә Гүзәл Сәлимуллина төркемендә тәрбияләндем. Ул безгә әни дә, мөгаллим дә була белде. Инде хәзер үземнең кызымны да ышанычлы кулларга тапшырдым. Апалар, без сезне котлыйбыз. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлеге саатка менә шулары да кичке 9-нчы яртыда кабат очрашырбыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзли гәнәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766. Казан, Восстание урамы 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча, киләсе тәүлектә башкалабызда аязучан болытлы һава. Температуралар көндез. Көньяк көнчыгышта, Бөгелмә Баулы Азнакайда яңгырлы 4 градус җылы. Төньяк көнчыгышта, Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн көтелә, яңгыр юеш кар явачак 5 градус җылы. Төньяктан Актаныш Шәгерҗи Менделеевскида яңгыр җепшек кар көтелә, температура шулай 5 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта урыны белән яңгыр 5 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар Буа Чүпрәлдә яңгыр булу ихтимал, җылылык 7 градус. Үзәктә Чистая Нурла Томадышта явым-төшемнәр көтелә, 5 градуска кадәр җылы булачак. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциясенең кирәге калмый. Киләсе тәүлектә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Здравствуйте. Вы позвонили в банк Нейва. Ваш звонок очень важен для нас. Но важнее то, что мы ценим живое общение со своими клиентами. А по нашим картам честный кэшбэк с понятными условиями и выплатой живыми деньгами. А еще у нас очень хорошие курсы обмена валюты. Заходите, будем рады. Банк Нейва. Люди навстречу людям. Һава торышының иганәчесе җанлы аралашуны хуплаучы Нейва банкы. Сез безгә, без сезгә дебет картасы алып, аңлаешлы шартлар һәм 5%-ка акча белән гадел кэшбэкка ия бул. Башкалабыз Казанда да яңгырлы, 6-8 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.